Мұртаза Ғұмайдыңыш, тәуістіратта бүгінгі осырашуға мен өдем шәқсән иқлас көңілден шығат. Һәм һеҙгә шундай һорауды бирергә килә, һеҙ үҙегеҙ Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәй кимәлендә шундай юғары көслө хәйрия фондын ойоштырған кешеһегеҙ. Был хәйрия фонды ниндәй эштәр башҡарғанын беҙ барыбыҙ да күреп белеп торабыҙ. Һеҙ үҙегеҙ ошо фондтың эшмәкәрлеге менән ҡәнәғәтһегеҙме? Эше менән, уның һөҙөмтәләре менән? Күп эшләнеүне, күп ниттек, налогында түләнек, бөтәһендә түләнек ваҡытында. Ваҡытында бик зур ярдәм китерә ине ул республикаға. Самый крупный налогоплательщигіне. Ну, хәҙер, конечно, фондтың бәләкәйҙе, сөнки теге системалар алышынғас, ниткәс. Былай мөмкинселек буйынса күп ярдәм иттегенде. Күп қойда пожар болған, алар көндә киләләр монда. Файдаһы бик күп ине, но халык бөтәһен дә белмәне. Мына фондтар эшләнек, фоклар эшләнек районнарда, больницаларга ярдәм иттек, особенно 12-нче больницага, глазной больницага, ну, Уфала больницаларга күп ярдәм иттек без. Самый авыр вакыттан халык килә бит. Кемнең бик авыр хәлләре, особенно теге пожардан һуң или авариядан һуң детский фондтан да киләләрен безгә. Ну, файда күп инде. Фонд булырга тиеш. Ул беренче фонд башкара, моңарча фонд юк ине бит инде. Особенно фонд күп ярдәм итә ине. Мәсәттә буенча халык күреп тора, стройка туктаны. Просто мына үзем битеп берем, үзем просто үземә кыен мына нисегенде туктатырга мөмкинчелек барыны, аны эшләргә кирәк. Ну, башы күбәһен больницаларга, авыл районнарда мәсәттәр төзергә хәле һаман ярдәм итеп торабыз. Мына мәсәт дигәндә, мәсәттең киләсәген һеҙ үҙегеҙ нисек күрәһегеҙ? Төҙөлөш дауам итеү мөмкинлеге бармы? Ну, халык китә, сөнки бездә обстановка икенче бит ул. Тегенедә татарилар күп түгел. Бездә предприятиелар ниләр күп түгел. Татариларда предприятиеларда күп. Бездә бит мына бүгенге көндә нефтезавод калдыла, моторостроительный завод. Калганнары бит бикләп бетләр. Предприятиелар юк. Яңынан восстановить кирәк. Ошо простой халыктан бит акча харап алып дитеп мәсәттә түкмәй бит инде. Анда бит где-то 5-6 миллиардов тора ул. Әле 2 миллиардка якын акча түгелде. Әллә мөмкинчелек бар. Әкренәп бу мәсәттә эшләп, хотя бер 3-4 ел эчендә эшләп бетергә була. Башкортостанга килгән вакытлыса республика башлыгы билдәләнде, Ради Хабиров. Уның турында нимә әйтергә? Ну, уның турында мин аны бәләкәдән беләм, укуны эшләгән сакта ук. Турцияда укыны, семьяһым белән, шуны күреп калдым да, мына дигән яшь егет, кандидат наук, как раз безгә Геймаевтан һуң әйбәт кеше гәрә. Мин аны белән эшләнү 2003 елдан алып 2020 елга кадәр. Хәзер школа үтте бит инде Мәскәүдә. Грамотный, исключительный. Она как раз шуның кеше кирәк безгә. Һәм уга бүген нимәгә игътибар итәргә кирәк? Дисә уйлайһығыҙ, республика халык белән эшләргә кирәк. Халык бит элек бит без вакытында һәрбер район белән көн һайын йөрөйнек, районнарда йөрөйнек. Шун головалар любой вакыт миңа киләләр ине, субботамы, воскресенье карап тормалар. Һәрбер үзенең һорау белән киләләр, каршы алайнек. Хәзер бер-бер белән дә һөйләшмәләр дә. Бер голова район, икенче район голова белән даже күрше торып, бер-беренә йөрмәләр. Алар ярамый бит инде. Шунысы аңа тоже мына элек яйнек халыкты, елына 3-4 мәртә йыелып, Башкирияны карап сыгайны. Кая головалар бит, кая район кайда тора яшәй икән дә белмәләр. Мен аңа акылы бирә алмыйм. Һөйләшеп утырдык белән. Үзе нитер инде принимать любое решение. Ул хуҗа булгас, хуҗа булырга кирәк. Әмма һеҙ үҙегеҙҙең шундай бай тәжрибәгеҙ белән ярдәм итергә һәрвакыт әҙер инде, шулай бит? Мин аңа любой вакытта әҙер. Мин аның килеүенә бик зур ҡыуандым. Мин генә түгел, бөтә халыҡ та ҡыуангандыр инде. Һәрвакыт һеҙ ауыл тормошон, ауылда йәшәүселәрҙең тормошон яҡшыртыуҙы тәүге маҡсат итеп ҡуяһығыҙ. Бөгөн ауылдың тормошон нисек баһаларһығыҙ? Ауыл халҡының тормошо, уларҙың йәшәйеше тураһында нимә әйтерһегеҙ? Әле нитәләр, мына молочный республика иттеләр. Ауылда бит мал ҡалманы хәҙер. Хәзер авылда көтү дә юк, ни дә юк, потому что халык тоже мал тотмай.
Мына Уфанан бит элек Уфаны киттеһинән авылга кайткан сайгы көтү. Хәзер көтү дә юк, ни дә юк, авылда рәхәт. Эш тә юк, разве так можно? Колхоз, совхоз, какой-то форме надо было сохранить. Авылда әле яшәргә була. Мына медпункт булырга тиеш, мәктәп булырга тиеш, школа, физкультура, авыл халкына мөмкинчелеге булырга тиеш. Иначе шунысын яшьләр китә бит инде. Клуб булырга тиеш. Хәзерге тормыш элекке белән сравнить булмай бит инде. Бөтен мөмкинчелек бар бүген. Элек бит авылда торгыла йорт hala, пыяла hala юк, шифр hala юк, нилә. Хәзер бөтен нәмә бар бит эшләнгән. Эшләгән кешегә хәзер бөтен мөмкинчелек бар. Авылда яшәгәндә егәрде булырга кирәк. Егәрде булган. Ирле, хатынлы бергә эшләргә тиеш. Ату ире булай бу, хатыны булай бу. Конечно, тоже авыр. Егәрне булырга тиеш. Яңа хуҗаның иңендә җаваплылык зур, шул ук вакытта республика халкына әүдем булырга тиештер, шулай бит? Яңа хуҗага ярдәм итәргә кирәк. Яңа хуҗа барып күтәрергә тиеш Башкортстанда. Муртаза Гобайдуллович, җавапларыгыз өчен рәхмәт, сәламәтлек сезгә.